Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатаба кайбер темалар турында. Оны сокларга ярдәм итегез. Шолылар яна вандалларга зорлана. Моның сәбәбе нидә? Йоршолыдан Казантан училищесына мобилизацияләнгәннәрнең туганнары хәрбиләр белән очраша алдылар. Ит продуктлары, яшелчәләр һәм җиләк-җимешләр Йоршолыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Каравыл сүтелсә, вандаллар теплоходка да барып җитәчәк. Ул инде җирле яшьләрне үзенә җәлеп итү үзәгенә әверелгән. Аны сакларга ярдәм итегез. Мондый чакыру белән Шолтова телеканалы редакциясына туристлык һәм яшьләр клубларында катнашучылар мөрәҗәгать итте. Урынга хезмәттәшем Резида Шаймарданова чыкты. Данное помещение выполняет важную функцию для этой территории. Бу йорт каравылчы өчен кирәк. Әгәр аны сүтсәләр, объектка вандалар ияләшәчәк дип ышана Игорь Морозов. Ә шул ук вакытта Аякс теплоходында рок-концертлар уза. Яшьләр коллективлары чыгыш ясый һәм хәтта төрле мастер-класслар үткәрелә. Бу урын Кораблик яшьләр клубында катнашучылар өчен дә бик мөһим. В городе Набережные Челны не так много локальных площадок, куда люди могут прийти и провести время как-то интересно. То есть это место предлагает собой какие-то туристические походы, сабборды, каякинг. Яшьләр һәм туристлык клубларында катнашучылар да шундый фикердә. Алар каравылчы өен сүткән очракта теплоход та зыян күрәчәк дип ышана. Наша семья владеет этим дебаркадером, а затем и теплоходом, когда дебаркадер утратился. Вот. В этом здании располагается молодежный клуб «Кораблик». Мы здесь собираемся, что-то вспоминаем, что-то празднуем. Теплоходның хуҗасы аларга каравылчы өе кирәк дип белдерә. Аннан башка Аяксны саклау мөмкин түгел. Помимо того, что у нас там охрана, потому что, в общем-то, зимой ведь здесь негде сторожу находиться. А там у нас отапливаемое помещение, там печка стоит и охрана там находится. Шәһәр мэриясе матбугат хезмәтендә хәбәр итүләренчә, 2023 елда яр буен реконструкцияләү планлаштырыла. Шуңа күрә кайбер объектларны сүтү турында карар кабул ителде. Каравылчы өе законсыз рәвештә муниципаль җирдә урнаштырылган. Демонтаж карар нигезендә үткәреләчәк. Резида Шаймарданова, Кирилл Хабжей, яңалыклар. Йоршолыдан Казантан училищесына мобилизацияләнгәннәрнең туганнары өлешчә мобилизация кысаларында чакырылган хәрбиләр белән очраша алдылар. Узган якшәмбедә иртән Татарстан башкаласына автобус җибәрелде. Юлга кузгалганчы Шолтова телеканалының төшерү төркеме мобилизацияләнүчеләрнең хатыннары һәм әниләре белән очрашты. Особенно любит он конфеты. Сказал: мама, привези килограмм конфет. Вера Круз көлеп улының баллы ризыкларын яратуын сөйләде. Аның үтенече буенча ул конфетләр алып бара. Ул 29 сентябрьдә Казантан училищесына китә. Шул вакыттан бирле алар аның белән телефон ошагына аралаша. Беренче очрашу 2 атнадан соң. Вера Круз сүзләре буенча улының өйгә кайту мөмкинлеге була, ләкин ул калырга карар кыла. Страшно тревожно, когда смотришь эти всякие сводки. У нас там в Луганске, у меня там племянница живет. Вот сейчас они в Стаханове, она говорит: мы сейчас сидим в подвале. Я написала им, говорю: вот сын пойдет вас защищать. Шолдан Казанга барлыгы 9 гаилә китте. Бу 16 кеше дигән сүз. Кайберәүләр балалары белән киттеләр. Алар Шолтова телеканалының төшерү төркеме белән хис кичерешләре, ирләрен, әтиләрен күргәч, нәрсәләр әйтәчәкләре белән уртаклашты. Мен улым янына барам, Зиганшин Ранис. Ул армиядан кайттыгын әле 20 яшь тулып кына килде. Менә хәзер үзе үстеләйге белән китте. Шуның янына барам. Әмма мобилизацияләнүчеләрнең туганнары резервтагыларның сугышчан рухын гына күтәрергә бармый. Алар шулай ук илне саклаучыларга җылы киемнәр һәм өйдә пешерелгән камыр ризыклары да алып бара. К нам обратились несколько семей, говорят: можно ли нам организовать автобус для поездки в воскресенье в Казань для встречи с нашими сыновьями, которые были мобилизированы. Конечно же, мы сказали: конечно, сделаем, организуем. Организовали автобус и подумали: а давайте спросим всех, может быть, больше желающих будет. Һәм Үзәк районында яшәүчеләрнең барлык туганнарына шалтыраталар. 20 гаилә үзләре мустакил барырга була. Кайбер предприятиеләр шулай ук өлешчә мобилизация кысаларында чакырылган хәрбиләрнең гаиләләре өчен автобус бирде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Ит продуктлары яшелчеләр һәм җиләк җимешләр турыдан-туры җитештерүчеләрдән килә. Ярышчалыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Гадәттәгечә 3 майданчыкта, төзүче стадионы янында, Южный паркы янында һәм ипподром территориясендә авыл хуҗалыгы продукциясе белән сәүдә итү бара. Чынлыкта ярминкәдәге бәяләр нинди? Безнең төшерү төркеме бу сорауга җавап табырга тырышты. Я продаю здесь травы, сушеные яблоки, пастила, сушеный шиповник, чеснок, пижма, чабрез. Һәм башка бик күп нәрсәләр. Диләрә Хөсәенова киштәсендә җәй нәтиҗәләре киптерелгән үләннәрдән һәм җиләкләрдән алып, өстәмә чистартылмаган майга кадәр бар. Фермер сүзләренә караганда, барысы да үзебезнеке, табигый. Ярминкәгә ул беренче тапкыр Иске Дөреш авыл җирлегеннән килгән. Бөтен үләнне без Башкириядән барып җыябыз, технологияларын саклап, дөрес температурада гына киптерәбез. Минем иң беренче задача инде, чтобы витаминнар саклансын, чтобы бу товарлар минем кешеләргә файда китерсен. Ярминкәдә киптерелгән җиләкләр һәм үләннәрдән тыш итнең зур ассортименты да тәкъдим ителә. Бу дуңгыз, бозау, сыер, шулай ук сарык итләре. Бәяләргә килгәндә 1 килограмм 260 сумнан башлана. Ит продукциясеннан тыш бал, савыт-саба, бәйләнгән эшләнмәләр дә бар иде. Сами выращиваем, размножаем сами, все сами делаем. Рыба очень вкусная, жирная, кормим зерном. У нас нет никаких добавок, нету, только все натуральное. Чаллы халкы авыл хуҗалыгы ярминкәләрен сыйфат өчен сайлауны дәвам итә. Бездә барлык продукция икеләтә тикшерү уза. По качеству есть хорошие, можно выбрать. Это домашние, самое главное. Надо еще мед посмотреть и картошку, цену. Ну, выбрать можно. Спасибо, что вот есть такие ярмарки. Здесь же большой выбор и качество другое. Так что приходите все на ярмарку. Бәйләргә килгәндә узган ел белән чагыштырганда алар уртача 20%-ка күтәрелгән. Көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре 25 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Озилә Шаймөхәмметова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Көзгө чорда салкын тиеп авыру ихтималы зур. Мондый вакытта витаминнар, физкультура, тәмле һәм дөрес туклану белән иммунитетка ярдәм итәргә кирәк. Яршалыга янә Камчатка балыгы һәм Улдыгы күргәзмә ярминкәсе килде. Яңа тотылган балыклардан әзерләнгән диңгез деликатесларының 30дан артык төре тәкъдим ителә. Аларда барлык кирәкле микроэлементлар да бар. Иң мөһиме өстәмәләрсез һәм консервантларсыз. Чавычок балык, палтус һәм омуль авыздан иреп тора торган бу балыкларның тәменә каршы тору кыен. Алар барысы да яңа тотылган балыклардан әзерләнгән. Аларны Камчаткадан самолет белән китерәләр һәм менә алар киштәдә, аннары сезнең өстәлләрдә. И чавычу, белорыбицу. Все пробовал понемножку. Ну как вам Вкусно, очень вкусно. Ну, чавычу взял. Вкусный очень. Да, икру красную взял. А что ли вы еще пробовали? Пробовал белорыбицу, пробовал, да. Вкусно. Понемножечку все. Вот белорыбицу взяла, и как это, чавычу, и вот скумбрию взяла вот эту. Сыйфат зур сайлау мөмкинлеге һәм әлбәттә һәр клиентка шәхси караш. Сатучылар сезгә Камчатка деликатесларын тәме һәм үз мөмкинлегегез буенча сайларга булышачак. Мондый кайнар һәм салкын су белән ысланган продуктлардан тыш яңа тузанганнары да бар. Улдык сезнең өстәлнең чын бизәге булачак. Гордость Камчатского края — икра отборная, крупнозернистая, прям зернышко к зернышке, слабосоленая. Она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается всеми аминокислотами. Очень хорошая, отборная прям. Улдык һәм Камчатка балыгы 15 октябрьгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга өлгерегез. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән саубулашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. 16 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Гитарист-виртуоз Дидюля. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70.